Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Серимҗанова бүгенге программада. Сукбай хайваннар өчен ашхана таракан оясына үрелгән. Идарәче компания проблеманы кайчан хәл итәчәк? Әлмәт эшмәкәре илһамландырган. Леногорскида яшәүче Ират сатуга җиләк-җимеш үстерәм. Фермер тагын нинди культура белән шөгыльләнергә планлаштыра? Зәй районының элеккеге башлыгын искә алдылар. Ринат Фәрдиевнең туган көнендә мемориаль такта ачылды. Сукбай эт песиләрне ашатырга теләгәннәр, тик кунакка тараканнар килгән. Инде ничә еллар дәверендә күршеләр кыю капкачында хайваннарга ризык калдырырга мөмкинме, юкмы дип бәхәсләшә. Пушкин урамындагы 39А йортында яшәүчеләр артык игелекле һәм кызганучан күршеләреннән зарлана. Сукбай хайваннар өчен оештырылган үзенә күрә ашхана күбрәк шүплекне хәтерләтә диялар. Шуңа күрә бөтен микрорайон буенча тараканнар да йөри. Бу хәл белән якынрак безнең иҗат төркеме дә танышты. Вот уже безобразие вот так вот все выкидывать, конечно. Здесь столько пернатых, кошки, собаки. Жон ияләре исемлегенә тараканнар да өстәлде. Холиса Яхновец, Кларцеткин урамындагы 39-нчы йортта 24 ел яшим. Соңгы 3 елда халык сукбай хайваннар өчен еш кына канализация люкларында ашхана оештыра. Анда барлыкка килгән тәртипсезлек аеруча күзгә ташлана ди ханым. Озак кына күзәтеп торсаң, бирегә тамак ялгарга килгән күгәрчен, акчарлак, урам мәчләре санын билгеләп булыр идем. Берәүләр көнбашка кызыгам, икенчеләре сөе кимерергә ашыгам. Соңгы вакытта даими кунаклар буларак тараканнар да күренә башлаган. Ә менә бу тәлинкәдә күрәсең бөҗәкләр соңгы тапкыр сыйланганнар. Халык корткычлардан зарланып социаль җиттәргә пост урнаштырган. У меня вообще истерика была, шок. Нет, черный вот этот вот черный, отсюда. черный. Да? Я не могу даже рядышком здесь находиться. Бу кыю белән әлеге ишек алдында яшәүчеләр генә түгел, тирә-юньдәгеләр дә яхшы таныш. Анна Тахирова Кларцеткин урамындагы 38-нчы йортта 2008 елдан яши. Аның шиге юк, бөҗәкләр бөтен микрорайон буенча таралган. Бер көн элек Анна идарәче компаниягә гариза калдырган. Анда мөрәҗәгатьне кабул иткәннәр һәм үтенеч башкаручыларга тапшырылачак дип инандырганнар. Заявка берәү генә булган. АЦСЖ диспетчерлары дезинсекцияне атна дәвамында башкарып чыгарга вәгъдә биргән. 41 512 сум һәм 58 тиен. Әнә шул күләмдә зыян китерү турында эшне Әлмәт суда карадым. Вакыйга узган елның ноябренә килеп тоташа. Җинаятьчеләрнең планнары бик гади. Кассир товарның бер өлешен генә касса аша үткәргән. Калганын исә күршесе өенә алып киткән. Эштән соң кибет хезмәткәре үз өлешен киреп алган. Әгәр гаепләре испатланса, хөкем ителүчеләргә 1 ел төрмә янарга мөмкин. Куриную голень, тендер, 2 упаковки говяжьего фарша, 1 дезодорант, 1 упаковку с сыром. Дәүләт гаепләүчесе азык-төлекне санау үтәргә генә дә ярты сәгать диярлек вакытын сарыф итте. Тикшерү версиясе буенча аларны хөкем ителүчеләр үзләренә алган. Эскәмиядә 2 хатын-кыз. Аларның берсе сәүдә шелтәре кибетенең элеккеге хезмәткәре. Гамәлләре законлы булып күренсен өчен ул әйберләрнең бер өлешен касса аша үткәргән, ә калган товарларны үзенә калдыра торган булган. Эш материалларыннан күренгәнчә гаепләнүче кассир шәһәр кибетләренең берсендә охшаш очрак булуын ишеткән. Тик җинаятләрнең ахыры бер. Гаепләнүчеләрне эшләреннән куганнар, соңрак алар суд каршына баскан. Икесе дә Конституциянең 51-нче маддәсенә таянып үзләренә карата күрсәтмә бирүдән баш тарткан. Суд аларның тикшерү вакытындагы күрсәтмәләре белән шикләнгән. Ноябрьдән гыйнварга кадәр җинаятьчеләр кибеткә 42 мең сумга якын зыян китергән. Хөкем ителүчеләр үз гаепләрен тулысынча таныган һәм үкенүләрне әйткән. Яклар 1 августта фикер алышуга керешәчәк. Юрист һөнәрен фермерлыкка алыштырган. Авыл хуҗалыгы стартапын Леногорск шәһәрендә туып үскән Ират ачкан. Ул Зәй Каратай җирендә сату өчен җиләкләр үстерә. Авыл эшмәкәре тагын ниләр үстергә планлаштыра? Получается, это у вас дебютный, да, будет? Да, это стартап. Да. Авыл хуҗалыгы стартапын Алексей Камашев ачарга булган. Ул җир җиләге һәм кура җиләк үстерә. Моңа кадәр эшмәкәр булырга бөтенләй дә планлаштырмаган икән. Үз эшен ачарга илһамны Алексей Әлмәттә яшәүче эшмәкәр иптәшеннән алган. Ул да җиләк үстерә. Максатны тормышка ашыру өчен җир Зәй Каратайда тиз табыла. Туфрак сыйфатыннан эшмәкәр канәгать калган. Кырның бер ягында урман, икенчесендә калкулыклар җәелгән. Бу җиләк культурасы өчен бик отышлы урын санала. Чөнки мондый җирләрдә уңайлы микроклимат булдырыла. Быел 3 сорт җиләк уңышы көтелә. Шулай ук фермер кура җиләге дә утырткан. Алексей Камашев чиксез яңгырлар сәбәпле алар тишелмәс дип борчылган, әмма барысы да уңышлы килеп чыккан.
Санкциялардан Алексей үзе дә, базарда зыян күрмәгән. Хәзер Россия үсентеләренә күбрәк игътибар бирелә. Ул җиләкләрен Ставрополь шәһәреннән кайтарткан. Чит ил җиләгенең безнең базардан китүе Россия сатып алучысы өчен уңай күренеш дип саный. Фермер сүзләренчә, чит ил сортларын еш кына химикатлар белән эшкәртәләр. Иратның питомник өчен каралган зур участок да бар. Анда да кура җиләге барлыкка киләчәк. Алексей Камашев карлыган да утыртырга планлаштыра. Тирә-юньдә бик күп кыргый карлыган үсә. Димәк, культура зәй карата җирләрен ярата ди ул. Лениногорск районы өчен мондый проект тәүге санала. Бакча бол җиләгенең көче дип атала. Проект Лениногорск һәм башка шәһәр халкын яңа җиләкләр белән тәэмин итеп кенә калмыйча, зәй карата улын яңа эш урыннары белән тәэмин итәчәк. Зәйнең татар гимназиясендә Ринат Фәрдиевка мемориаль такта ачылды. Ул район җитәкчесе вазифасын 9 ел башкарган. Тантанада Адилә Борханова да булды. Элеккеге район башлыгы Ринат Фәрдиев истәлегенә татар гимназиясендә мемориаль такта ачылды. Ел саен 15 июнь туган көнендә бергә эшләгән хезмәттәшләре, якыннары хөрмәтле шәхесне искә ала. Быел аңа 66 яшь тулган булыр иде. Шушы соңгы еллар дәврендә паркта җыела торган идек. Менә бүген инде кирәк тагы бер шушындай искә ала торган урыныбыз барлыкка килде. Узган ел bir очрашканда Ильшеш Фәрдиев, Реншешин инесе, шушы Барилевны күрсәтеп шуны караган идек Казанда. Мондай әле бер кешегә дә моның кадәр хөрмәт булганы булмагандыр. Ул үзе дә бик әйбәт кеше иде. Бер кайчанда белмим үтеп китмәгәндер кеше яныннан берәр сүз әйтмичә. Ринат Фәрдиев 1999-2008 елларда Зәй районы башлыгы вазифасын башкара. 2017 елдан шәһәребезнең татар гимназиясе аның исемен горур йөртә. Бик күренекле кеше иде. Ул район өчен ул вакытта бик зур хезмәт күрсәткән кеше. Киләчәк буынның бәхетле булуы өчен белемендә, көчендә кызганмыйча, армый-талмый эшләгән кеше, андый кешеләрнең исеме мәңге онытылмаска тиеш. Зәйне төзек матур итү өчен күп көч куйган районыбыз икътисади социаль үсешенә зур өлеш керткән район башлыгын искә алу чарасы аның исемен йөрткән паркта дәвам итте. Кеше китә, эзе кала. Ринат Фәрдиев зәйлеләрне яратты. Кеше кыйммәтен аңлый белде. Әле алдагы елларда да ул арабызда китеп баргач та аның биргән үгет нәсихәтләре, аның киңәшләре һамында безгә тормышта эш алып барырга кулландык, ярдәм иттек. Ринат Шәйхович турында хатирәләр яңартылды. Бүген аның истәлегенә куелган һәйкәлгә чәчәкләр салынды. Адилә Борханова, Ангелина Санникова, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. Баулыда сәламәтлекләре яғынан мөмкинлекләре шикле кешеләр өчен кеше сабан туй узды. Күңелле чараны Җирле инвалидлар оешмасы һәм район мәдәният йорты хезмәткәрләре оештырды. Айгөл Хөсәенова дәвам итә. Ел сайын июнь уртасында Баулыда яшәүче сәламәтлекләре ягыннан шикле кешеләр күркәм Сабантуй бәйрәменә җыела. Әлеге Сабантуе берни белән дә зур Сабантуйлардан аерылмый. Киресенчә, биредә аеруча үзенчәлекле җылы атмосфера хөкем сөрә. Сабантуйга инвалидлар оешмасында Сукырлар җәмгыятендә торучы физик мөмкинлекләре шикле кешеләр, шулай ук Әлмәт шәһәреннән Кырымсарай картлар һәм инвалидлар йортыннан кунаклар һәм Баулының гаилә, балалар һәм яшүсмерләр приютыннан килгәннәр. Аларның барысында район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча орынбасары Илмира Хөснуллина котлады. Бәйрәм белән сезне, исәнлек, саулык, озын-озын гомер сезгә. Тагында күрешергә язсын. Бәйрәм чарасында матур теләкләр, дәртле җырлар яңгырап торды. Кул көрәштерү, йөгерү, капчык киеп йөгерү һәм башка уеннарда бәйрәмгә килүчеләр теләп катнашты. Шулай ук теләүчеләр өчен ГТО мәйданы да эшләде. Энҗи Сабирова Сабантуйга ашкынып килгән. Аның сүзләренчә, оештырылган бәйрәмнәр мөмкинлекләре шикле кешеләр өчен бер очрашу чарасы. Бүген шундый матур бәйрәм оештырылган. Кунакка чакырдылар, яздылар. Телефоннарга язгач килдек. Чакырган җиргә бар, куган җирдән кит. Бәйрәм матур, күңелле. Мансур Фасхиев Баулының инвалидлар оешмасына 2010 елда килә. Төрле чараларда теләп катнаша. Тулы тормыш белән яшәргә тырышам ди ул. Зур рәхмәт, ел сайын үткәрәләр шундый Сабантуй. Оныталар безне.
чирлеген кишилерин, инвалидтарга. Бәйрәмгә килүчеләр өчен төшке аш та әзерләгәннәр. Шулай ук гаилә приюты балаларына җигүле атта йөрү мөмкинлеге дә булды. Айгөл Хөсәйнова, Булат Минһәҗев, Көньяк Көнчыгыш хәбәрләре. Бу ялларда Әлмәт шәһәр паркында төрле концертлар, чаралар һәм ярышлар узачак. Шимбә көнне кичке 7-дә без сезгә үз йөрәкләребезне бүләк итәбез дип исемләнгән концерт узачак. Онда шәһәр артистлары чыгышы көтелә. Якшәмбе көнне сәгать 3-тә балалар өчен күңел ачу программасы башланачак. Шулай ук кичке 5-тә ретро-вокал инструменталь ансамбле 7-дә Чуаш Республикасының популяр артистлары концерты көтелә. Тулырак афиша безнең сайтта урнаштырылган. Сәхифәгә эләгү өчен QR-кодны төшереп алырга кирәк. Күнекмәләрне камилләштерү һәм һәр вакыт әзер булу, янгын дружиналары ярышлары шундый максат белән оештырыла. Зәй электростанциясендә мондай өйрәнүләр ел саен уза. Иң-иңнәр сафына кемнәр кергән, тулырак киләсе материалда. Начальник смены цеха СТП Нургалин возгорание на пожарном полигоне кабельной секции. Зәй гресында ирекле янгын сөндерү дружиналары командалары арасында ярышлар бара. 5 кешедән торган 9 команда бәйгенең 6 этабында җитезлектә һәм осталыкта көч сынаша. Станция полигонында мондый төр ярышлар үткәрү өчен барысы да каралган, тиешенчә җиһазландырылган. Җитәкчелек тә бәйгене елдан-ел үзенчәлекле итү өчен тырыша. 6 этапта һәр команда өчен эстафета формасында барды. Һәр этапны аерым катнашучы узарга тиеш. Билгеле бер араны йөгереп килеп, янгын чыгуны телефон аша хәбәр итү, тиз арада янгын сөндерү өчен махсус кием кию бәяләнде. Чираттагы этаплар тиешле ераклыктан шлангтагы басым астындагы суны тишек аша савытка тутыру, ут сөндергеч кулланып ачык урында янгын сөндерү булды. Бәйгене беренче медицина ярдәме күрсәтү өлеше йомгаклады. Билгеле бу бәйгеләрнең һәр кайсы күпме вакытта башкарып чыгуга бәйле иде. Станциянең беренче Казан турбина цехы командасы ныклы әзерлек белән килгән, сынатмаска исәпләре. Малайлар оперативно шли, пенсионеры, подготовлены булар, подтянутылар и уже любой вакытна бөтен ликвидациягә әзер булалар. Бөтен пожар буенча да, несчастный случай буенча да, производство да. Төрле вакытлар була. Иң яхшы вакыт күрсәтеп, станциянең химия цехы командасы беренче урынны яулады. Адилә Бирханова, Денис Ипатов, Көньяк Көнчыгыш хәбәрләре. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән телекомпаниянең рәсми сайтында таныша аласыз. Без һәр социаль челтәрдә хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезгә файдалы яллар, күңел тынычлыгы телим. Исән сау булыгыз.